Ташкентта иң гүзәл милләттәшләребезнең исемен атадылар. Биредәге Түркстан мәдәният сараенда татар кызы халыкара конкурсына нәтиҗә ясала. Аның финалына 14 туташ чыккан. Алар Россиянең 9 төбәгеннән һәм 4 чит ил Германия, Төркия, Кыргызстан һәм Үзбәкстаннан. Әлегә конкурс соңгы тапкыр 2019 елда үткәрелгән иде. Коронавирус пандемиясе вакытында уздырылмый торды. Бу матурлык күрсәтү майданчыгы гына түгел, туган телне, милли гореф-гадәтләрне саклап калу һәм аларны дөньяга таныту мөмкинлеге ди оештыручылар. Татар кызы конкурсының җиңүчесе кем икәнен киләсе репортаждан белербез. Түркстан залы милли рухта бизәлгән. Биредә матурлык, сәләт һәм милли гореф-гадәтләр бәйрәме гөрләй. Беренче мәртәбә татар кызы бәйгесе чит илдә уза. Бергәләшеп, зур ихтирам белән, зур горурлык белән үзебезнең дөнья күләм үтә торган бәйге татар кызын үткәрәбез. Һәм инде шушы очрашуга мин бик шатмын. 10нчы тапкыр уздырылучы бәйгенең максаты татар кызларының күркәм сыйфатларын, халкыбызның гореф-гадәтләрен, телен, мәдәниятен саклау һәм үстерү. Гаҗәеп татар музыкасының бар дөньяны яулап, мәңге яшәвен телим. Сәхнәдә финалга узган 13 кыз, алар илнең төрле төбәкләреннән, Германиядән да катнашучылар бар. Бик каты дулкынланам, шуның хәтле күп хис кичерешләр барсы да әйбәт чыксын дип өметләнәбез. Татар кызы иң беренче татар телен, гореф-гадәтләрен, үзенең милләтен белеп горурланырга тиеш. Әлеге бәйге безне шәхес буларак үстерә, үзеңне һәр яктан ачырга булыша. Милләтебезне ныгыта, тагында телебезне камилләштерергә ярдәм итә. Минем тормышымны бик тә үзгәртте татар кызы бәйгесе, чөнки ярым финалдан соң мине эшкә чакырдылар. Мин хәзер Россия каналында төбәк яңалыкларын алып барам. Финал исә Альбин өчен тагында зуррак мөмкинлекләр ачты. Ул гүзәллек конкурсының җиңүчесе, аңа таш һәм төп бүләк Лада Грант машинасы ачкычларын тапшырдылар. Тажны халыкара татар кызы 2019 бәйгесе җиңүчесе. Альбина Пенза өлкәсеннән бию белән шөгыльләнгән, әдәбият, психология белән кызыксына, татар халык ашларын пешерергә ярата, буш вакытларда стилист, визажист булып эшли. Бу хыялны тормышка чыгару өчен Худайыма, әти-әниләремә мин бик зур рәхмәтле. Иң уңган, иң зирәк, моңлы, ягымлы финалга чыгучылар шулай ук төрле номинацияләрдә бүләкләнде. Татарстаннан Айгөл Куддусова иң зыялы кыз дип танылды. Киләсе татар кызы конкурсы Пенза өлкәсендә үтәчәк. Гөлназ Сайфетдинова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы.